Ылымығы ҡуйы урман булып үҫкән саф һыулы тәрән Төй йылғаһы буйындағы йәмле урында ултыра Үтәш ауылы. Оло юлдан иң башта 2 манаралы мәсет күҙгә салына. 2 ғибәҙәтхана, яңыһы менән боронғоһо бер-береһенә терәлеп кенә ултыра. Был инде Үтәште башҡа ауылдарҙан айырып торған матур үҙенсәлек. Шул саҡ үткәненә ихтирамлы тыйна халыҡ йәшәй икән тигән уйҙар тыуа күңелдә. Әлхәмдүлилләһ шөкөр. Беҙҙең ижади төркөмгә рухи тамырҙарына тоғролоҡ һаҡлаған күркәм Үтәштәр менән аралашыу бәхете тәтене. 2 мәсетле кескәй ауылға инмәй уҙып китеү яҙыҡ булыр, тип элеккене бөгөнгөһө менән тоташтырыусы ҡараш булмыштарҙы арбағыс тарихи урынға йүнәлдек. 1864 йылы төзөлгән мәсет инде менә бу безнең. Стеналары инде менә бүрәнәдән, эсе менә штукатур ителгән инде. Менә 1864 йылы төзелеп, бу 72 ел буена инде халыкка менә мәсет булып хезмәт иткән. 72 ел. 1836 елга кадәр. 1936 елга кадәр була инде 72 ел мәсет булып хезмәт итә инде. 1936 елны инде бу мәсет ябыла һәм 2 ел инде ябык торганнан соң мәктәпкә бирелә. 53 ел мәктәп булып торганнан соң тагын 1991 елны менә шу безнең инде мәсеткә бирелде инде. Мәсет булып асылды. Һәм монда инде безнең хәзрәтебез булды Мөкәррәм хәзрәт иде. Мөкәррәм хәзрәт ул алып барды инде, менә бабайларын җыеп, халыкларын җыеп, шунда дәресләр биреп, юмалар үткәрә иде. Үткәрә иде, ул үзенең эшен дәвам итте, 2000 елга кадәр дәвам итте. 2000 елга кадәр ул да шунда хезмәт итте. 2000 елда инде аның энесе Изах бабай хәзрәт булып калды. Изах бабай аның эшләрен дәвам итә иде инде. Ул менә мәсҗидтән ул алып бара юмалар үткәрә иде. Һәм дә инде 2000 аңардан соң инде безнең Изах бабайдан соң менә Владик хәзрәт инде безне ул алып барды. Ул алып барды безнең 2000 елдан алып 2012-гә кадәр ул алып барды, мәсҗидләрне алып барды. 2012-дән алып менә мин уже монда шу вазифаны алдым, минем мөфтия тарафыннан указ белән куйдылар мине. Был боронғо йорттың яҙмышы бәхетле. Башҡа ауылдарҙа үтә өлгөрҙәр буш торған ағас биналарҙы һүтеп, берәмләп һатып бөтөп барғанда, Үтәштәрҙең 170 йыллыҡ мәсетен һаҡлап ҡалыуҙары, Советтар Союзы тарҡалғас та оҙаҡҡа һуҙмай дини йолаларҙа мәсеттәрен тергеҙеп, хаҡ юлға ҡайтыуҙары һоҡланғыс күренеш. Әбейләр ҡашып-пысып ҡына сәхәрне мунчада ашайлары, кешегә күрсәтмәйенсә тыялары инде. Менә минең иптәшем дә Алла дисә, әллә нисә һуйга барып бирделәр, Әлфәт Аллаға ашана дип. Шуннан Әлфәт әйттем ди. Бер мәртәбә дин әйләнеп ҡайтыр, менә мин сезгә барып әйтермен дип әйтеп ди. Нидә райком комсомолыгы. Шуннан дин килеп ҡалҡып сыҡты бит инде ул үлгәнсе. Әйтеп ҡайттым әле диде. Менә күрдегеҙме, дин әйләнеп ҡайтты дип әйтеп тип. Ана шулай, дингә шана дип хәлен бетерделәр. Ришат дигән малайыбыз дип инде үзебеҙ шушы Үтәштә үскән малай. Проект төзөп, мәсҗидкә ни форма булырға итеп, фотоларын төшөрөп, шуның буйынса эшләп, бик матур мәсҗид эшләп ҡуйҙылар. Менә элгәрге мәсҗидне музей итергә дә итеп ҡарайҙар, нәмә эшләп килеп сығарлар. Антын белгән хәл юҡ, ана шулай йәшәп яталар. Бик матур мәсҗидләре, игелеген күрсендәр. Әлеге көндә дә шушы мәсетебез безнең Башҡортостан Республикасының тарихи ҡомартҡылары рәтендә инде списогында тора. Мәсетнең тарихы барып тоташа 1800 йылларның уртасына. Аны төзөгәннәр шушы зур авыл булган бит инде. Тирә-яҡтан килеп уҡығаннар монда, мәдрәсәдә булган шушы мәсеттә. Һәм мин ғорурланам инде шушы мәсеттә минең ҡартәйем Миңниәхмәт хәзрәт Нуғман улы уҡып сыҡҡан үзе. Аның балалары дауам итте шушы эшне. Миңниәхмәт ҡартәйем Солтанбәк Хөснөйәр, билдәле Хөснөйәр хәзрәт ҡызына өйләнә, Хәнә исемле була инде ҡартайыбыз, һәм аны Үтәшкә алар тормош ҡорып йәшәй башлайҙар Үтәш ауылында.
балалар үстереп, минем картыйма 17 яшь кенә була, тормышка сыгып, кияүгә сыгып, шушы картыйма алар яшәп киткәндә картайым 9 яшькә олорак була инде. Миңнехмәт хәзрәт указлы мулла була ул вакытта, үз вакытының укымышлы кешесе, бик мәгърифәтле кешесе булган. Һәм картайым менә картайымны репрессия вакытына эләгеп, кулак рәтенә тыгып, алып киткәннәр төрмәгә. Bir alıp gitkendən soң ул кайткан, бар малларын да тартып алганнар инде, аларның өйләреннән куып сарганнар, бик авырлык белән картайым 4 бала белән торып калган. Шуннан картайымны кайтарганнар, ул кайткас тагын дөньяларын куршап җибәреп, матур гына яшәп ятканда ул төнне кемгәдер барып исем кушкан. Сакырып алып исем куштырганнар инде, ул отказа китәлмәгәндер инде ул вакытта. Һәм аны тагы да шушы нахаклап инде алып китеп 38-нче елда документлар буенча атып үтергәннәр. Картайым сөйләү буенча инде ул картайым әйтә иде инде шушы үтәшкә килен булып төшкәс, мәдрәсәдә ул укыткан кызларны, картайым ир балаларны укыткан. Бик ераклардан, күрше районнардан, күрше өлкәләрдән хәтта килеп укыганнар. Без гаиләдә 7 бала, барыбыз да шушында башлангыч классларда укыдык. Белә идек инде, бу изге урын икәнен белдек үзебезсә, хәтта ул вакытта дингә мөнәсәбәт икенче булса да, ниндидер безнең картыйыбыз, менә мин картыйымны исемдә, мин 16 яшьтә сакта мәрхүм булды. Ул бик укымышлы, шушы әйттем инде, Хөснияр хәзрәтнең кызы булган, әмма сукрайып утырды, ул мин туган елны сукрайган һәм 16 яшемдә сакта мәрхүм булды. Бик күп мөнәҗәтләр белә иде, бик күп менә ничә тап ул күршегенә яшәй иде инде безнең. Кайсан гына аның янына килсәң дә ул дугада иде. Аңа бик күп кешеләр киләләр иде, өшкөрә иде, ул бик күп балалар, насирле кешеләр киләләр иде, хәер китерәләр иде, ул барсында шулай дуга кылып, каршы алып узатып кала иде инде. Һәм менә картыйым сөйләү буенча шушы без тарихны исебездә калган инде. Әтәем сөйләү буенча да һәм 90-нчы елларда әтәем безнең мулла булып, алар менә 4 яшендә сакта аларны Куранны ятлаткан булган, уже картайым белән картайым аларны әтәем 29-нчы елда, 29-нчы елга иде, 1929 елга. Билкидән алар Куранны ятлап, соңдан инде дин уже илебездә дингә мөнәсәбәт үзгәргәс, әтәем намаз укып, шушы мәсҗидне тергезеп, манара куеп, менә шушындай кешеләрне җәлеп итеп инде бик матур дингә караш үзгәреп алып бардылар алар шулай эшне. Нибары 160 тирәһе кеше яшәгән кескәй генә авыл булһа ла, мәсҗидкә йөрүчеләрнең һаны апарук. Тейман йортының җитәкчесе. Зур тырышлык менән һалынган яңа мәсҗиден кадерләй халык. Йома намазына йыела. Матур өмәләр, курбан, ифтар ашлары үткәрә. Гыйбадәтхана укмагынан өҙөлгәне юк. Аскын үзәк мәсҗиденә операторлар кирәк, котельныйга дигән, инде мине ишеткәс, мин анда кирдем инде, иң беренче анда кирдем. Мине сразу эшкә алдылар инде, оператор котельный дип шунда. Шуннан соң да иң беренче шул хәзрәт белән сөйләшеп, хәзрәт мияргә менә шунда хәзрәтләр инде миягә тинләп шул динне аңлата башладылар. Менә шул адәм баласының инде менә шу дөнья белән генә аның тормышы төгәлләнмәй дип, теге бу дөньяда яшәдең дә, бер дә юкка гына килмәдек, безне Аллаһ Тәала бу дөньяга сынау өчен китергән. Без бу дөньяда күп мендер яшәйсәк, без Аллаһ Тәала күп гомер биргән, менә шул гомеребезне яшәп, шул дөньяда кылган гыйбадәтләребез, кылган изгелекләребез, кылган явызлыкларыбыз Аллаһ Тәала каршысына кайтасак без. Шуңа беттең дә югалдан түгел, бар ахират тормышы дип алар миягә шул дин турында, ахират турында сөйләделәр инде, җәннәт һәм җәһәннәм турында аңлаткас. Менә инде минем үземдә дә шундый фикерләр бар иде электән үк инде. Мәйтәм, адәм баласы менә без яшәйбез, нигә без бу дөньяга килдек икән? Бу дөньяда соң нәрсә безне көтә икән? Кешенең кылган гамәлләре өчен китеге битендә бу дөньяда күп мендер гамәл кылырга мөмкин. И безнең кылган гамәлләребез юкка сыга да беркем дә белмәй, шулай аның өчен җавап бирергә кирәкме икән? Ул дөрес түгелдер. Кайдадыр бу дөньяда кылган гамәлләр өчен кайдадыр җавап бирергә кирәктер. Теге дөньяда яшәү барды дип мин шулай уйлап йөридем үземсә. Уйлап йөридем, фикерләп йөридем.
Bu dünya bilen gene indi adam balasının turmuşu tügelenmeydi. Hem menä şol hazretler söylegen ahiret turunda söylüyorlar. Minim niyim bilen tege ulap yürügen bilen turu kildi. Turu kilgenden soň indi min menä şol Allah bilen sıraz Allah söylegen ben sıraz уже kiliştim. Hem men özüm şol inde operator katili bolup işlep yürüyüm. Özüm ekatından benim şol Kur'an ýatlay başladım. Kur'an süreleri ýatlay başladım. Dua kılırga öýrendim. Babaylar bolmaganda mescide dejur eteydim, indi kişilerge dua kılaydım. Menä şolay okuy öğrene menä şolay kişilerge ekatından hazretler meni özleri bilen ýörete başladylar. Meclislerge isim kuşarga, nikah okurga indi. Menä şunday nilerge ekatından ýürüp, men özüm öýrenip gidip, özüm başkara başladym şol işleri. Özüm barıp nikah okuýym, özüm isim kuşam, özüm jenazalaryny başkaram indi. Menä şolay özüm öýrenip gitdim. Hem de indi 2008-nji ýyl indi biziň 2008-nji ýylda Muhammed Hazret indi bizni Ufaga okurga berdi. Şuna 2008-nji ýylda men Ufaga Lelatülpan İslamski Universitetine okura kirdik. Hem onda indi men zaoçny 6 ýyl okup sakdyk. 2018-nji ýylyny indi men şol indi men İslamski Universitetini tamamlap, andan indi высшее образование indi diplom alyp saktym. Iski mekdepni indi biziň tagyn mescitke birile. Hem bu indi biziň iski mescit tagyn indi 1991 ýyldan alyp 2017 ýyla kadar taga 26 ýyl indi mescit bolup taga hyzmat etdi. Şona indi biziň hazır indi mescit iskirdi, anga gabet indi hazır %59 ýyl mesciti bizge. Hazır indi biz aýtdyk indi halyk bilen indi bizge ýaňy mescit kerek. Ul mescit gurpana indi halkyň edip duraýdy, ýemilip düşüyor mümkin. Şoňa görä indi biz halyk bilen süreşip, iň birinçi biz Arıştay bilen süreşip indi bizning ul gabyzy Ýugorskide indi oturjymda bizning imam naýyp, anyň bilen şolay süreşip, eýde ýaňy mescit tüzýek dip. Şondan soň halyk bilen şolay süreşip, ýaňy mescit tüzürge boldyk. Bizning köpüsi menä bizning başda indi halyk bir türlü korkup da goýgany. Şunda zor mescitni bizning pensionerler bilen gene indi munda awul halky bilen tüzüp bolar meken dip bizning munda köp bizning halyklar indi köpüsi indi bizning Sewirde şöýsler bar, Sitde şöýsler bar. Alar barysda ýerdäm etdiler indi ýerdäm etip menä bizning brawys özü sıraz oksa birdi. Kirşaga diýip aýtdy indi Vasikov Salawat abay. Polnosy kirşany özü üstüme alan diýip aýtdy. Kirşaga golay bizge professional oksa birdi. Şundan kelesem bir apa men ýapaýynda zaborga ol köpme 70 miňe oksa berdi. Polnosy zabor tutup alarga oksa berdi. Menä şu her birisi özüniň ölüşün kirtlerinde. Kimdir 10 miň kimdir 20 miň bütün özü bizning halyklar, sitdegiler, mundagylar gatnaşdylar. Kim özüniň oksasy bilen, kim özüniň küsü bilen indi, kim özüniň dugasy bilen, menä şulay indi Allah taýlan rahmeti, Allah taýlan ýerdäm bilen menä şu işni biz indi başgaryp sakdyk. Turmuşda dinhez, ählakhez, edephez ýaşap bolmay. Eýe, oga iltifat etmegenler elige bar. Hatta gaýhy ýerlerde bihisap ular. Kıdganysga karşı undaýlardyň gömüriyle, kılgan gamelleriyle zayaga öte. Bäxetdiň asqysy Allah'ta itke düşürüp uga boýunuwda. Üte şawlynyň ýüzi gaşy mescitine köňülen halyp nurlandyrysy her bendeňe kut ırsyňdy bir. Rabbim, rahmetiňden taşlama.